данлы башқұрт тарихын жырур салауаты язғандыр. Ғазиз жерін, туған тілін варифтарға мақлап қалғандыр. Ағарман еугер салауат сал Уралын данлай. Халық әтірі өлмәс, бұғаттарда мәңгі хақлай. Салауат батыр, оның өткен юлдарында. Ай, афарин, салаватқа дан ерланалар. Башқұрт казактары хәрәкәтті эшмәкәрлеге менән якынданырақ таныштырырга исәп тотабыз. Бұл иртәлә бездә қонақта Башқұрт мишәр казактары бүлеге атаманы Альберт Исмаил һәм Дүртөйле йорты станицаһы атаманы Филүс Бөркөт. Хәерле иртә, һаумыгыз. Саумысыз, хәерле иртә. Һеҙҙе күрергә бик шатбыз. Башқұрт казактары кемдер улар? Үҙегеҙҙең хәрәкәт тураһында таныштырып һөйләп үтегеҙ. Біз башқұрт казаклары, олар бүгінгі хәрәкәт, ол шундай тарихи истәлек үшін тұрғызылған яңа хәрәкәт. Һәм ғөмүмән Рәсәйдә 90-нчы елларда казачествоны кире тұрғызу хәрәкәте башлана, һәм ол президенттің указы белән дә раслана, һәм без үз чиратыбызда безнең башқұрт тарихы казачество белән тоже тыгыз бәйләнештә тора. Шуңа без дә читкә калмаска тырыштык. Һәм менә 2020 елдан башлап без җыелыша башладык. Шуннан Башқұрт казактары хәрәкәте 2020 елда барлыкка килгән. Шулай дип әйтергә була. Бәлки дә тагын иртәрәк, чөнки алар бик күп төрле оешмалар. Менә безнең Башқұрт мишәр казаклар бүлеге 2020 елда без җыела башлап, шундан соң войсковой атаман белән җыелыш булды. Шунда инде ул безне раслады һәм бу көндә без уже тулы хукуклы, рәсми рәвештә эшләп киләбез. Аңлашылды. Бүген һеҙҙең хәрәкәт ниндәй эштәр башҡара? Кемдәр шөғөлләнә? Мен күберәк фольклор яғынан, патриотик жырға күберәк күштем. Әлек бик ауыр селдә уйнаған шағыр. Халыққа яқынырақ төшә башлады дигән кебек. Менә Захар апай яғыныр каза күп шиғырлар яза башлады безгә. Булыша көчле шиғырлар. Менә әле тыңлап үттегез Салатқа дан дигән жыр, патриотик, безнең үзебезнең битне Салат юлга башланган жыр. Шуннан Карван сарай, Ырымбыр өлкәнендәге нигә битен мәчеткә багышланган бик күп эшләр башладык. Продюсерский центрда запустили инде, менә дөрес әйткәндә. Шуннан балалар белән эшләү бар. Филүс дә бит белгечлек буенча педагоглар. Балалар белән эшләйбез. Филүс күбрәк шул музыка өлкәсендә бит шул тарих аңлату, шундан соң укчылык буенча усталык дәресләре. Патриотик тәрбия. Шунда теге укчылыкны да өйрәткәндә, шунда тарихны да сөйләсең, балаларга аңлатасың инде. Менә һеҙ икегеҙ дә атаман исемен йөрөтәһегеҙ. Ниндәй яуаплылыҡ өҫтәй ул? Атаман ул зур җаваплылык. Аны инде без аны аңлы рәвештә аны шулай кабул иттек. Һәм киләчәктә Алла бирсә бездән дә яхшырак кешеләр булыр. Аларны сайларбыз. Менә заман талабы буенча куштылар инде, без үзебез сорамадык. Инде рәхмәт безнең казакларыбызга, араларында безне лайык күргәч, какой казак не мечтает стать атаманом дигәндәй, шуңа күрә без җаваплы булса да без аны кабул иттек һәм Алла бирсә үзебезнең бурычларыбызны акларбыз киләчәктә. Милләтебезгә файдалы булырга тырышабыз. Башқұрт казактары фольклоры тураһында тулыраҡ һөйләгеҙ. Башқұрт казакларының фольклоры ул турыдан-туры халык ауыз иҗаты белән бәйле. Аны теге айрым казак фольклор дип әйтеп булмай, ул безнең халык иҗаты. Менә шул сугышлар вакытында иҗат ителгән көйләр, музыкалар, шул любизарлар, маршлар, алар бөтенесе шул мен бер итеп күрәм. Безгә килгәндә без инде заманча патриотик яңартып шул казаклар тематикасы, ватан эшләйбез әле менә
Örüň aranjировкалар әзер, менә узакламай чыга башлый инде. Интернет Енді міне, сетелеріне. біздің бит бұл казачество біздің ішлеген іш білен де үріліп бара. Мен өзім міне тағын халықлар дуслы йортында баш білгіш болып ішлеймін. Біз міне шул шәжәрә бәйрәмнәр үткәрәбез. Шунда бит шәжәрә эшләгәндә анда переписләрдә күренеп тора. Кем икәнен анда старшиналар, ясаулар, харунҗылар, урядниклар булганнар. Алар бит инде бу казачество дигән сүз битендә. Һәм вот шунда шуларны да без аңлатабыз. Ягъни безнең башкорт казачествосы безнең бөтен менә бу эшләгән эшләр белән үрелеп бара. Бер-берсен тулыландырып. Менә һеҙгә кемдәрдер килеп ҡушылырға теләһә, нисек һеҙгә табып, һеҙгә мөрәжәғәт итә алалар? Социаль селтәрҙәрҙәнме, ҡайҙандыр? Ғөмүмән һеҙ күпме ул? Ну, безнең сан гел үзгәреп тора, зурая, кимәя, шуңа ҡайчаҡ теге безнең бит инде җыйылышлар күберәк кварталда бер тапҡыр була. Шунда кемдер килә ала, кемдер килә алмай, шунда теге санын төгәләйтеп булмай. Ләкин менә теркәлгәннәрнең саны шул 20-гә яҡын. Теркәлгәннәр. Казачество керер өчен безнең белән элемтәгә керергә кирәк. Шундан соң анкетаны тутырырга. Шундан соң без бу бүтән анкеталарны войсковой атаманга җибәрәбез. Ягъни безнең өстендә булган атаман. Аңлашылды. Алдағы пландарга тураһында кыскасы һөйләп үтегез. Безнең эфир вакыты сикле һәм мотор йөрдәт һеҙҙән көтөп калабыҙ. Планнарыбыз шулай ук халыкка хезмәттә булырга, балалар белән эшләргә, аңлатырга, патриотик тәрбия бирү, җыр, музыка, бию өлкәсендә үсешергә һәм казачествоның бик күп файдалы яклары бар. Һәм, например, кадетский классларда укыган укучыларга üstünlük бирелә алар менә хәрби университетларга кергәндә. Шуннан соң хезмәткә барганда, әгәр ул казак икән, армияга киткәндә тоже анда без йогынты ясай алабыз военкоматта, кайсы якка җибәргә, кайда күбрәк казаклар, ягъни вот. И шуны әйтәм тиз генә, безнең бүгенге көндә Украинада 10 кеше безнең казачестводан хезмәт итәләр. Украинадагы спецоперациядә. Барлык эштәргә уңышлар теләйбез. Башкорт казактары хәрәкәте эшмәкәрлеге тураһында һөйләштек. Альберт Исмаил һәм Филүс Бөркөт, башкорт казактары хәрәкәте әгъзалары. Тапшыру башында Салаватка дан тип йырлагайныгыз. Хәзер нинди йыр булыр? Карван сарай. Караван һарай. Әйдәгез. Башкорттың ея, караван һарай, киләсәккә ул өмөтле ҡарай. Караван һарай, хәтер терәге, был изге һарай, дуслык йөрәге. Караван һарай, хәтер терәге,